Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Biz bik əzidik, bizni barmaqlarına sanarga була иде. Гансабый Сафиуллин дип. Бар иде администраторлар, ә менә как продюсер буларак андый кешеләр, эшләгән кешеләр бик әз иде. Шул ук менә Гансабый бар иде, Рөстәм Сарваров, мин, мәрхүм Илфат Илсиянең ире. Илфат Шигапов менә ул бар иде. Берничә кеше генә идек без. Хәзер бик күбәеп киттеләр. Шуңа күрә без алар арасында әз генә таралып киттек. Но без эшсез утырмыйбыз, Аллага шөкер. Бүген көндә минем проектлар бар, минем җырчыларым бар. Эшлибез, тырышабыз, маташабыз, шулай. Әйдәгез, менә шул 90-нчы еллардан бүгенге көнгә кадәр сез ачкан исемнәрне барлап чыгыйк әле. Мин түгел беләм, сез Ландыш Нигъмәтҗановны тапкан продюсер. Ландыш Нигъмәтҗанова. Иң беренчесе булган иде Алсу Абулханова. Аны менә безнең элек муфти булды, Илдус Фәиз. Ул миңа китереп күрсәтте, менә бу мондый кызыбыз бар. Ул как раз ул вакытта Ландыш Воркутадан килгән иде, рәтләп бурыч татарча белми. Алсу. И без аны белән эшли башладык. Шуннан соң Илдус аны татарча сөйләшергә өйрәтте. Без инде тырыштык, үстердек. Менә беренчесе Алсу иде, аннары 97 елда біз радио ашқан едік, Долқын деген. Шул радиода эшлейдік, Гүлнара Пазина. Телевизионда эшләде, радиода эшләде Гүлнара Пазинатуллина. Ул миңа язып, шулай килде дә әйтте, менә шундый бер хатын-кыз бар ди, бик җырак тора ди, Бөгелмә районында ди. Тыңлап кара әле. Мин тыңладым, миңа ул ошады. Мен әйтәм, ничек табарга аны? Гүлнара апаңа шалтыратып чакыртты, ул килде, без аның белән сөйләштек. Бер җыры миңа бик каты ошады. Мен әйтәм, давай менә бу җырны алабыз, бу җырга ставка куябыз. Без аны яңадан ясаттык ул җырны и Долкын радиосын әйләндерә башладык. 2 ай дигәндә ул йолдыз булып китте. Ул бүгенге көндә Башира Насырова. Менә Башира Насыровны күтәрдек. Розалия апа бик яхшы проект бар инде, мәрхүм бу көндә урында җмакта булсын. Наил Тыванаков, Нурзадә, Илгәрәй. Аларны саный башласаң, Барс Рекосның җырчылары күбесе, чөнки мин аларга оештырдым Барс фабрика звезд татарча. Менә бу бөтен яшь җырчылары чыктылар шул фабрика аркылы. Бүгенге көндә алар кем белән эшлиләр? Алар бетсе дә чыктылар, менә үттеләр шул фабрика аркылы. Шуңа күрә алар минеке дип саныйм инде мин әзенә. Димәк, фабрика звезд, менә бу йолдызлар фабрикасы беренчесе сезнең проект булды. 2 ел эшләде мин анда. Ул проектта минеке, мин аны уйлап чыгардым, үзем лично уйлап чыгардым. Мин эшләгәндә ул әзгенә икенче төрле иде. Без аны Татарстан яшьләре газетасы белән бергә, анда Лилия Сунгатуллина бар иде, ул алар турында яза иде. Менә һәрбер җырчы турында и Татар радиосыннан алар турында кичкенә генә мәгълүмат җыеп, шулай бара идек. И халык сайлый иде, менә бу җырчы, бу җырчы шамый, менә шундый булган иде безнең. Шуңа күрә алар бүгенге көндә дә бик яхшы утыралар, бик яхшы торалар. Ландыш, Иркә, Салават Минихановлар. Мин киткәч, миндән соң инде алар бер җирдә кастинг дип җыялар да, бер 600 кеше килә, шуннан берничә кеше сайлыйлар иде. Мин шуннан соң аларны күбесен дә белмим дә кем алар. Менә шундый ни иде безнең. Анда инде халык сайламаган продюсерлар. Продюсерлар. Монда инде без тырыштык халык сайласын дип. Дөрестән дә үзебез уйладык, но халыкның сайлаган әйбер дә башта тора иде. Менә халык ничек? Чөнки без аңлыйбыз аның, теге һәрбер җырчының туганнары бар, ниләре бар, алар язалар, шулар. Но без тырыштык, карыйдык, менә география, кайдан язалар, ничек язалар, кем шалтырата, кем әйтә. Бер Бөгелмә районыннан килгән җырчыга, Бөгелмә райондан аны яклы килә башласа, беләбез бит инде, туганнар, дуслар язалар. Әйтик шул Арча районыннан шул җырчы турында килә башласа, ул икенче төрле уйлар башка кертә инде. Менә хәзер уйлап куйдым әле. Димәк, бүгенге көндә дә популяр булып торган менә Ландыш, Иркәләрне, Салаватларны халык сайлаган. Хәзерге вакытта менә күп кенә җырчылар таныла алмыйча интегәләр. Алар продюсерлар белән дә эшлиләр, концертлар да куялар кебек, альбомнар да чыгаралар.
жырлары чыга, клиплары, ләкин таныла алмыйлар. Бәлки хәзер чыннан да халык белән эшләү юктыр. Сез ничек уйлыйсыз? Хәзер бит шулай бөтенләй бер акчага тора. Менә бар акчаң, сине әйләндерәләр. Юк акчаң, сине әйләндермиләр. Синең акча тапсаң, син барасың, радиога түлисең, телевидениега түлисең. Теге анда бар инде, алар салилар, радио салилар инде, теге дөрестән дә әйбәтрәк җырчы булсын дип, теге совсем начарны кертмиләр. Но күбесе бит акчага киләләр, күбесе акчада. Дөрестән дә менә бар шундый җырчылар, әйбәт җырлый торган. Но юк аларның акчалары. Ул авылда мескен бала, аны әтисе, әнисе белми ничек Казанга җибәрергә. Монда 100 мең, 200 мең акча түләргә кирәк. Каян таба ул акчаларны? Бит алар интегеп җырлыйлар, чыгалмыйча. Без инде менә шундый җырчыларга күпмедер ярдәм кертәбез дип оештырдык Яшь йөрәкләр дигән проект. Анда мин чакырам, кем җырларга тели. Мин әйтмим сиңа, син теге йолдыз буласыңмы, булмыйсыңмы, җырлыйсың киләме? Кил, булышабыз. 2 айга бер тапкыр ДК Полимер, поселок Липченкода бар. Шунда концерт оештырабыз. Халык килә, тула почти зал. Менә бу яшь җырчыларны күрсәтәбез халыкка. Шундан әкрен-әкрен таныттыра башлыйбыз. Шунда теге потенциальный спонсорлар килә башладылар, карый башладылар уже. Менә шулай итеп безне карыйсың, алар шуннан үсеп тә китәләр. Менә соңгы үстергән җырчыларыгыздан кем популярлашты? Ой, Менә атай аласыз. ну бер актык 5 ел дигәндә май төркеме бар менә минем аны белмиләр инде, конечно. Мин теге аннары май төркеме, ну мин күбрәк җырчылар, алар дигән ничек әйтергә, баштан чыкты. Лютия Хусейнова бар иде, но ул китте хәзер. Мин теге Дарина Фахруддинова. Менә бу актыклардан инде Дарина Фахруддинова. Ул мескен 2 аяксыз кыз бала, бик матур җырлый торган. Диана Фахруддинова. Менә ул бүген көндә интегеп җырды. Телевидениедән күрсәттеләр, радиодан күрсәттеләр, бик матур җырлый, бик әйбәт җырлый, үзенчә тембры бар, ни бар. Но интегеп җырды, акчасы бетте, китте Төркиягә эшләргә. Менә көтәбез аның Төркиядән кайтканын инде. Шуннан соң эшләрбез дип уйлыйм инде мин. Менә шулар инде. Чөнки күп теге ел сайын 10-15 җырчы үстереп булмый беренчектә. Алар бармак буенча гына. Бу хәзер нәрсә белән бәйле? 90-нчы елларда сез бик тә популяр җырчыларны үстергәнсез. 90-нчы елларда мин килә идем Курай радиосына, мин бара идем Дулкын радиосына, миннән акча сорамыйлар иде. Мин керәм дә сырыйм теге дусларча, әйдә менә бу җырчыны куйык әле, бу җырчыны әйләндерик әле дип, телевидениегә бара идем, телевидениегә күрсәтә идем мин аларны. Менә ул вакытта мин аларны үстерә идем. Бүген көндә мин барсам, миннән акчаны күбрәк сорый башлыйлар. Ул җырчыларга караганда. Алар уйлыйлардыр инде миндә бер капчык акча бар, мин алар белән теге каты итеп бик күп акча эшлим. Шуңа күрә миннән күп итеп акча сорый башлыйлар. Но юк миндә акча, мин эшләмим акчалы теге җырчылар белән. Мин эшлим яшь җырчылар белән, яшь җырчыларга. Минем бар үземнең икенче доход. Мин анда эшлим, и плюс менә бу җырчылар белән. Миңа кызык җырчыларны, яшь җырчыларны күпмедер күтәрергә, шул ук Алсу Абулханов, шул ук Ландышник Бизянов. Мин аларны күтәрдем, алып килдем, күрсәттем кешеләргә. Алар калган үзләр киттеләр. Менә үзләр эшли башладылар. Мин инде аларны рәхмәт әйтәләр, әйтмәгән кеше дә бар, әйткән кеше дә бар. Менә табам җырчыны, булышам, күпмедер өлеш күтәрәм. Калган үзләре баралар алар. Менә шоу-бизнесның нинди түре дөрес? Менә сез хәзер әйттегез, шоу-бизнес бит инде ул бизнес, акча эшләүгә корылган әйбер. Менә акча түлиләр, телевизордан күрсәтәләр, радиодан уйнаталар. Шундый шоу-бизнес бар. Акчаң булса, сине күрсәтәләр дигән сүз. Тагын бар бит инде шоу-бизнесның башка түре, продюсер җырчыны алып, үстереп,
аны халыкка таныта, менә шундый төрі дә бар. Шулай бит инде, Ие, монда ие. инде теге, ничек дип әйтим, акча алдан йөрми, монда башта шушы бизнес үсә, аннары ул акча керем китерә башлый. Моның кайсы түрі дөрес дип саныйсыз сез? Ул ничек булырга Аның тиеш икесе дә дөрес. идеалда? Икесе дә дөрес. Но бар җырчылар, аларны менә әйтик шул ук продюсер үзәкләре. Хәзер бит теге продюсер үзәкләре бар. Менә аларның акчалары бар. Аларга китерәсең, күрсәтәсең, алар алалар ул җырчыны, име? Алар аны күпмедер үстерәләр. Теге акча тыгалар, әйләндерәләр бөтен җирдә. Аннары 7 елмы, 5 елмы контракт бетә, җырчы китә. Шуннан соң алар югалалар күбесе. 90% җырчылар контракт биткәч югала. Кем кайда китә, кем нишли, бүгенге көндә мин алар турында әйтәсем килми, но 2000 елларда, 90 елларда бик популяр булган җырчылар, бүген алар ишетелмиләр дә, күренмиләр дә, кем кайда эшли. Бер җырчыны беләм сантехник булып эшләгәнен. Бик популяр булган кеше. Менә шуны әйтәсем килә. Бар шул ук менә Илфат Шигапов үстерде бит Илсияне. Анда акчасы юк иде. Ул аңгар тапты үзенә бер аңгар булган гына хас бер идеяны. И шул идея буенча алар бардылар. Бүгенге көндә Илсия бик популяр җырчы. Популяр булу өчен һәр даим акча кертеп Популяр булу өчен кирәкме? Кертеп барырга кирәкме? Әллә акча да кирәк. Бүгенге көндә акча да кирәк. Чөнки син нинди сәләтле җырчы булсаң да, син телевидениегә, радиога чыкмасаң, син чыга алмыйсың. Но шул ук вакытта синең берни сәләтең дә булмаса, тавышың да булмаса, син хит миллионлап кертә аласың. Но син халыкка кирәк булмыйсың. Менә беренче этапта акча кирәк кертергә, шуннан сине халык лектор булырга тиеш. Ул сине ишетергә тиеш. И сине концертка җыри башлый ул. Син телевидениедә бар, бүгенге көндә бар җырчылар, аларны әйләндерәләр, алакша кертәләр, әйләндерәләр, күрсәтәләр, популяр җырчы диләр. Концерт куйсыннар Казанда. Берне генә. Менә шул билгеле була. концерт җыя аламы, юкмы? Кие. Мин бик ихтирам итәм Азат Тимершаихны. Менә ул телевидениедә бик күренми, ул радиода юк дип практически әйтергә була, ниме? Но ул бүгенге көндә концертны куйса, кимдә бер эш концертны җыя дип уйлыйм мин. Азат Тимершаих. Менә ул чын җырчы. Аны ул бүген менә мин аны белән концертларда җөргән бар. Клубта от булмаса, под баян 2 сәгатьлек концерт куеп чыга ул. Бүгенге көндә җырчылар нәрсә беләләр? Бер татар халык җырын белмәгән җырчылар бар. Бер рәтләп җырлаган татар халык бар шундыйлар. Диге алар менә өйрәнгәннәр үз җырларын, шуны беләләр. Читкә кырыйга барсаң, сырый башласаң, алар бернәрсә дә белмиләр, дип әйтергә була. Менә монда бер сорау туа, акча кертү дигәннән. Һәр бизнеска бит инде менә нинди дә булса бизнес башлаганда, әгәр дә синең акчаң булмаса, кеше кредит алырга мөмкин хәзерге вакытта. Кредит ала, бизнес башлый, кредит акланамы, акланмыймы, ләкин ул аны ала. Менә шоу бизнес ул кредит алып эшләрлек бизнес төреме? Ничек дип уйлыйсыз? Ну, бизнеста бит шулай. Син теге кредит аласың, синең килеп чыгамы, килеп чыкмыймы, син белмисең. Монда да шулай ук. Мин беләм җырчыларны, кем кредит алып, акча үсеп киткән. Андыйлар да бар. Алар менә ул акча белән киләләр, кертәләр үзләренә, аҗәткә алып торалармы кешеләргә. Менә алар үсеп китәләр. Бүгенге көндә бик популяр җырчылар, алар бар. Мин беләм бик яхшы Әлмәттән бер малайны, ул бер ничә миллион акча кертте. Аны бүгенге көндә ни слуху, ни духу урысча әйткәндә. Андыйлар да бар. Монда әйтәм бит, менә биргәнме сиңа Алла сәләт. Син эшлисең. Юкмы синдә сәләтең? Син бер изюминка дип. Теге Фирдус Темаев чыкты да, ул менә үзенә кертте бит бер нине, ул үзе тамада, ул үзенә бер ни кертте. Теге концертта кешене көлдертеп, нитеп, биеп менә теге тамада кебек менә шундый теге, аны үзенә бер шоу, халык җалы итәргә бара.
Мин теге аңгар бия бересим килмей, анын вокал буенча. Бирмим да мин аңгар. Миңа ул Фирдус инде ул. Но ул тапты үзенә җырлар. Тапты үзенә үзенең бер үзенә аңгар булган гына хас бер бию. Шуның белән ул халыкны җәлеп итте үзенә. Бүгенге көндә ул заллар җыеп тора. Сез тапкан җырчылар турында сөйләшүгә кайтыйк әле яңадан. Ландыш Нигъмәтҗанова бер интервьюсында сөйләгән иде. Мин дус кызы үзенең шоу бизнеска кирип китүен сөйләгән иде. Дус кызым белән КВН-га гына килгән идем. Җәүдәт абый мине күреп алды да һәм җырчы буласыңмы дип сорады. Ягъни менә сез аның сәләтен дә күрмәгәнсез. Җырлый беләме ул юкмы? Анысын да белмисез. Шулай дип килеп әйткәнсез, чакыргансыз. Менә бу нәрсә белән бәйле. Сез аларны ничек белә идегез? Аларның популяр. Мин беренчедән ул Ландышны әйтәм бит, миңа Илдус Фәиз килеп ан турында сөйләде. Ландыш сез Алсу Абелхановны әйттегез. Алсу Абелханова. Мин Ландыш Нигъмәтҗанова турында. Нигъмәтҗановамы? Ландыш турында шулай килеп чыкты. Менә Лилия Гимаддинова. Әкият дигән җыры бар, менә бүгенге көндә танылган җырчы Лилия Гимаддинова. Мин аны ишеттем Студ Весна. Ул анда рәхәтләнеп төрек телендә җырлый иде җырлар. Мин килдем дә, мәйдәм, синең тавышың да матур, ничек син төрекчә, син татарча. Ой, мин ди татарча җырлаганым юк дип, белмим ди. Мәйдәм, әйдә җырлап карыйбыз дип. Тавышың бар бит, мәйдәм, әйдә җырларын җырлап карыйбыз. Без аның белән яздырдык берничә җыр. Шулай килеп чыкты, алар җырлаганда, өтеге менә тавыш яздыру вакыты килгәндә, алар кайдатыр Ландыш белән чырашканнар. Ландыш белән чырашканнар да, килде дә ул миңа Лилия әйтә, Җәүдәт абый ди, бу кызда утырып торса ярыймы ди, безне тыңлап. Мен әйтәм, утырсын, мичәтләми бит ул. Шуннан соң Лилия белән тавыш яздырабыз, Ландыш ул җырларны беренче тапкыр ишетә. Алар аңа хәтле бер 7-8 ел чырашканнар юк иде. Алар икесе дә Чаллыдан бер хорга җиргәннәр шунда. Карыйм, Ландыш җырлап бара. Менә беренче тапкыр ишеткән җырны ләктереп, киен матур гына җырлап бара. Кушылып теге кызга. Мин шуннан соң әйттем, кара, сине тавышың бар бит. Әйдә яздырып карыйбыз диде дип. Менә шуннан соң без аның белән беренче җырып яздырып карадык. Шулар арасында менә бу әти куллары бар иде, ялгышма дигән җыр бар иде. Шул җырлар көтмәгәндә бик яхшы дип, халык арасына таралып китте. Шуның белән Ландыш танылып китте инде. Шулай да сез алдан ук аңа ышандыгызмы? Аның популяр булачагына. Мин бит аны ишеттем җырлаган. Әллә Юк, мин бит аны ишеттем тыңлаган. Юк, ишетсәгез. Җырлаганын. Бик яхшы җырлаган җырчылар бар, танылып китә алмыйлар, мәсәлән. Ничек шулай да белдегез сез аның популяр буласын? Мин белмәдем. Әйтәм бит, бер җырчы белән белеп булмый. Бер җыр турында әйтеп булмый. Менә кайсы бер җырчы әйтә, миңа хит кирәк ди. Мин әйтәм аларга, бер кашан да белеп булмый. Кайсы җырыгыз хит була, кайсы җыр хит булмый. Син аны алдан җырла, шундан соң ул тараламы халык арасына, таралмыймы? Менә шулай ук җырчыларда әйтеп булмый, бер җырчы турында да син йолдыз буласыңмы, син йолдыз булмыйсыңмы? Чөнки ул бит әле халыкка чыгып җырламаган. Ул халык янында күренмәгән. Менә ул күренсә, җырласа халык янында. Шундан соң белергә була. Буламы ул, булмыймы ул? Ландыш әйтәм бит, ул менә мин аны җырлаган ишеттем. Менә җырлаган ишеттем. Ул миңа ошады җырлаган. Шундан соң мин бардым да Барыска әйтәм, шундый кыз бар, карагыз әле дип, шулай күрсәттем, җырлар яздырып нитеп, шундан соң китте инде ул. Харизма булырга тиешме? Булырга тиеш. Чөнки менә бүгенге көндә күп җырчыларны тыңлыйсың, име? Менә харизма дип инде ничек? Бар шундый җырчылар, алар тавышы да бар, матурлыгы да бар. Аның ни юк, түземлеге юк. Менә ул булмый ди ул. Теге бер ел җыри да, 2 ел җыри да, булмый дип, үзенә икенче таба үелә кай китә. Бар җырчылар, алар ничә еллар тырышалар, маташалар. 5 ел, 3 ел, 10 ел чыга, алар чыгалар зур сәхнәгә. Алар тегене танылган җырчылар булалар.
Менә аларда харизма бар, алар тырышалар, алар куелган үзләренә берни баралар юл буенча. Кайсы берсе бер-ике тапкыр теге барада авылларга концертка халык килмәсә, бырыла да кайтып китә. Шул ук менә Азат Тимершәев. Без әмен бардык, 15 кеше утырды концертта. Но 15 кеше килгән бит ди, әйдә җырлыйбыз ди. 15 кешегә җырлап кайттык. Төрле чаклар була теге, тутырып залда була, 15 кеше дә була. Менә Азат кайсы бер җырчы 80 кеше билет сатылган. Килмиләр. Кеше әз дип. Но бит анда 80 кеше сине көтеп утыра. Алар килмиләр. Демәк, сабыр булып, барыбер алга барырга кирәк. Әлбәттә, син теге менә әйтәләр кайсы берсе теге 80 кеше, минем аларга бөтен артистларга түли башласам, минем акча җитми. Но ал ярты артистны ал. Но алма биючеләрен, ниләрен калдыр, шулар белән барин. Но сине бит 80. Алар бит аңламыйлар бер әйберне. Шул ук залга, алар менә бу концертка килмәгәч, алар шул ук залга бер 3 ел якында кертмиләр аларны. Якында 3 ел, 5 ел кертмиләр. Чөнки алар бер тапкыр килеп алдалап киттеләр. Менә. Шулай? Җәдә таби, тагын шундый бер сорау. Соңгы арада татар шоу бизнесына рус продюсерлары килә башлады. Мәсәлән, Элвин Грейның продюсеры. Татар кешесе түгел икәнен беләбез. Яисә инде алар татар кешеләре булсалар да, инде татар дөньясыннан түгел, хәтта телне дә белмәүче продюсерлар барлыкка килә башлады татар шоу бизнесында. Бу нәрсә белән бәйле? Дип саныйсыз сез? Акча бар. Шоу бизнеста. Шоу бизнеста акча бар, татарда акча бар. Менә алар бит күрәләр. Мин үзем кирмәдем ул концертка, но шулай килеп чыкты, мин бардым Мары филармониясында, ул көнне Элвин Грей шунда концерт куйды Ишкарлада. Анда 30% урыслар утырдылар, 30% марыйлар утырдылар. Калганы татарлар. Чөнки менә урыс марыйда җыри концертларга. Менә акча бар татарда. Шуңа күрә алар күрәләр бит. Безнең теге шул ук Элвин Грей 8000 залны тутырып, Уфада күпме меңлек заллар тутырып, Мәскәүдә тутырып, алар бит карыйлар аны. Шуңа күрә инде алар беләләр, акча кертсәң кире кайтара була дигән сүз. Менә акча бар, татарда акча бар. Чөнки бит татар теге милләт сан буенча иң икенче нидә торалар. Без кимендә бер 10 миллион бардыр инде. И аннары тагын нәрсә, татарлар бит бөтен дөньяга таралган. Нью-Йоркка барсаң да татар, нигә барсаң да татар. Франциядә татар, Германия татар, шунда да җырлыйлар концертлар куеп, татар телендә, татарча концертлар. Һәм тагын шушы ук әйбергә дәвам итеп, татарча сөйләшә дә белмәгән татарлар татар шоу бизнесына кирип, татарча җырлыйлар. Андыйлар да бар. Бар. Бу да шул акча булганнанмы? Бу татар җырында ниндидер бер спекуляция кебек килеп чыкмыймы? Без инде татар җанлы, милли җанлы кешеләр буларак, мәсәлән, мин үзем моңа үртәләм. Теге татарлык белән акча эшлиләр дигән әйбергә. Чөнки алар сөйләшә башласаң, мәсәлән, ике сүзне бәйләп татарча җөмләдә төзи алмыйлар. Үзләре татарча җырлар җырлап, концерт куеп, акча эшләп йөриләр. Менә сезнең моңа карашыгызны беләсез. Мин 30 яшькә хәтле, мин үзем Казан җегете, урыс мәктәбе бетергән кеше. Мин 30 яшьтә иләндем. Иләнгәч рәтләп татарча сөйләшә башладым. Диге шуңа күрә әйтәсем килә, алар бит татарча җырлыйлар. Телем батып булса, алар татарча җырлыйлар. Аларны тыңлап, алар күпмедер җырлыйлар, аннары югалалар, күбесе югала. Халык бит безне надан түгел, алар аңлыйлар, беләләр, теге акцент дисеңме, ни дисеңме. Но яшьләрне җәлеп итү өчен кирәк. Менә теге ни бар, Айгөл дигән җырчы, менә минем малай тыңлый инде аны. Чөнки ул анда ни урысча, ни татарча җырлый. Но минем 19 яшьлек малайга бик ошый. Менә аны бит әйтеп булмый, син кирәк түгел дип безгә.
Алар эшләсен ул акчаны, ул бит татарча җырлый. Ул үзенә бер ни татар ни кертә. Аны урыслар татарский певец дип саныйлар. Менә ул күпмедер безнең татар ниен күтәреп бара дип уйлыйм мин. Шуңа күрә теге әйтергә син җырлама, син сөйләшә алмыйсың дип, безнең хакыбыз юк дип саныйм мин. Чөнки ул татарча җырлый. Менә үз вакытында Хамай дигән төркем бик танылган иде. Алар килделәр. Мәйтәм, әйдә дим, татар халык җырларын заманча теге дискотека стилендә ясыйбыз дип. Менә алар шуның белән башладылар. Шуның белән бик яхшы яшьләрне җәлеп иттеләр. Шул яшьләр бик тыңлый башладылар. Но аны җырлый башлаганда бит аның солисты Илдар рәтләп татарча сөйләшми иде. Аның солисткасы Руфина рәтләп татарча сөйләшмиләр иде. И беләсезме, бүген көндә аларның гаиләсендә икесендә, что Руфина, менә Илдар татарча гына сөйләшәләр. Балалары чыпылдап татарча сөйләшә. Шуңа күрә булар да ул татарча җырлый башлагач, әкрен генә кайтыр дип уйлыйм татар дөньясына. Телен өйрәтер, чөнки ул бит аңлый, аның тавышы булса, ул аңлый. Мондый акцент белән син җырак кит алмыйсың, татарча өйрәнергә кирәк, аңларга кирәк татарчаны. Шуңа күрә җырласыннар дип саныйм мин. Соңгы арада бик популярлашкан җырчы, бер җыр белән популярлашып киткән җырчы Лейна. Сез аның иҗатын күзәтәсезме? Әйе. Сезнең фикерегез аның турында? Бик әйбәт. Мин аның продюсерлары белән дә аралаштым. Мин аны беләм, алар без сөйләштек, күрештек, күпмедер киңәштек. Бик әйбәт, чөнки андый җырчылар да кирәк. Әйтә бит, ул яшьләр өчен. Менә бу яшь безнең токымны татар теленә кертеп җибәрергә. Тагын малаемны үрнәккә куям инде, теге үрнәк дип инде мисалга куям инде. Урысча җырлый, тыңлый. Мәйтәм, нишәп татарча? Ну, юк бит ди, мәйтәм, ну менә бар бит дим, син тыңла, менә Лейна бар. О, әти бу әйбәт ди. Алар яшьләр өчен. Шулай итеп алар әкренә кирип китәләр татар дөньясына. Яшьләр. Яшьләргә яшьләр кирәк. Шул ук Лейна ул чиста татарча сөйләшә, татар кызы. Кирәк булса татар халык җырларында шыпылдатып җырлый. Шуңа күрә бик әйбәт. Лейна менә бер җыр белән кисәк кенә танылып китте. Аңа хәзер менә бу танылуны тотып торыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Ну, аның бригадасы бик әйбәт, кем эшли алар белән. Шуңа күрә теге ул югалмас дип уйлыйм мин. Ул әле безне тагын гаҗәпләндерер. Гаҗәпләндерер дип уйлыйм мин. Аны менә бу малай Набилым бар, аннары ул иске җырлар ала. Менә мин аны ишеттем. Миләшләрем, тагын бер җыр ишеттем мин андан. Ул миләшләрем, ул аңар менә яңа сулыш кертте дип саныйм мин аны. Үзенчә җырлап, яңа сулыш кертеп дип. Шуңа күрә бик әйбәт җырчы, и аның эшли торган кешеләр дигән ничек әйтергә? Беләләр ничек эшләргә. Менә бу яңа сулыш кертте дигәннән Элвин Грей да бит инде элекке җырларны яңартып, алардан яңа хит ясады. Шул вакытта төрле фикерләр ишетергә туры килә. Менә иске җырлар белән, моңарчы да популяр булган җырлар белән үзләренә исем ясыйлар дигәнне ишетергә туры килә. Сезнең менә бу хакта фикерегезне беләсе килә иде. Менә җырлады ул, мәсәлән, моңнар кайтсын авылганы җырлады, уфтанманы җырлады яңадан. Алар булай да популяр җырлар. Элвин Грей шушы җырларны җырлап үзенең теге артык көч куймыйча гына популярлыкка иреште дип әйтмәкче булалар кайберәүләр. Ну, әйдәгез менә икенче яктан керәбез хәзер. Менә шул ук уфтанманы ничә кеше җырлады? Меңләп кеше җырлады бит, берсе дә үч алмады теге аның кебек. Шуңа күрә ул аны шулай җырлаган, аны халык кабул итте. Шул ук җырларны җырлаган, халык кабул итте аларны. Ул чөнки ул аны белгән, ничек ясарга, ничек теге күрсәтергә халыкка. Шу менә ул җырлаган җырларны бит миллионлап түгел инде, меңләп кеше, меңләп җырчылар җырладылар. Берсе дә бит салаваттан соң уфтанма белән чыга алмады. Ул чыкты. Шуңа күрә бик яхшы гына дип саныйм мин.
булсын иске җыр, но ул аны бит яңаша күрсәтте. Яңаша күтәрде ул шул җырны. Барс медиа турында сорыйсы килә. Менә күптән түгел билгеле булды. Барс медиа Марат Гәрәев китте. Хәзерге вакытта компания алга таба да уңышлы эшләр өчен нинди юнәлеш алырга тиеш дип саныйсыз сез? Менә сезнең шәхсән фикер. Ой, беләсезме, менә вот Барс медиа мин алар белән эшләдем. Шуңа күрә мин нинди юнәлешләр, мин хәзер алар турында дөрес иткәндә сөйләшәсем дә килми. Аларның үзләр кешеләре бар. Мин анда примерно беләм кем килгәнен. Әле алар килделәр генә, нәрсә булыр, ничек булыр анда. Алар без әле белмибез, кайсы якка тарталар аны, нишләргә җыйналар алар аның белән. Марат Гәрәевлар вакыты узгандыр инде. Хәзер булар ничек булыр, ничек тартырлар, нишләр мин белмим. Уңышлар гына телисем килә аларга бу эшләрендә. Татар шоу бизнесында бүгенге көндә нәрсә җитми дип саныйсыз? Менә нинди образ җитми, нинди җырлар җитми, яисә нинди күренешләр җитми? Менә хәзер әйтәм, бүгенге көндә бөтен җырлар турында. Мин үзем дә җырлар язам. Но мин үземне әлләнди популяр композитор түгел мин теге ки язучы, теге песенник дип менә шулай инде. Чөнки мин укымаган кеше, укымадым мин аңар. Но минем бик каты ачуым чыга, кайчан әйтә башлыйлар, эштиинлек җырлар язасыз дип. Эштиинлек. Юк ул эштиинлек җырлар. Һәрбер чараның үз җыры бар, име? Шуңа күрә, но бүгенге көндә бездә юк менә җыр язучылар, композитор әйтмим, менә җыр песенниклар инде, име? Кемдерстән дә ничектер бер яңалык керткән кешеләр. Юк андыйлар. Менә авторларны әйтә. Авторлар. Җыр язучылар бик күп. Менә үз вакытында Оскар Усманов бик яхшы кертте. Менә яңалык булды ул кеше өчен. Яңалыклар. Бар алар бүгенге көндә дә Тимербаев бар, үзенчә менә, но алар бик әз. Менә алар күбрәк булсын иде. Алар күбрәк җырлар язсыннар иде, дөрестән дә менә бу. Юк бүгенге көндә әйтик татар гына түгел, урыс теллектер булсын киен. Менә теге сез матур кызлар. Кытайда җырлыйлар кытайча, урыслар җырлыйлар урысча, казаклар җырлыйлар казакча, татарлар җырлыйлар татарча, бөтен дөнья уйлый аны татар халык җыры дип. Но ул аны язган Удмурт кешесе. Но ул Удмурт ул безнең Татарстанның Балтач районыннан Дырга дигән авылдан Удмурт малае язган кеше. Менә шундый җыр кирәк. Шундан соң без үсәбез. Вот дөрестән дә менә җырлар булса иде, тапсак иде шундый җырларны. Бөтен татар гына түгел, урыс та җырлый торган. Менә шул ук Эльвин Грейме. Марилар рәхәтләнеп аның җырларын Мариша җырлап йөриләр хәзер. Бат ишетәләр шунда, име? Мин булдым мариканс, мин эшлим Мария артистлары белән, булышам аларга. Рәхәтләнеп уфтанманы Мариша җырлыйлар, тагын берничә җырны Мариша җырлыйлар. Кайдан алдыгыз? Элвин Грей җырлады диләр. Менә ул бит инде татарны күтәрү дигән сүз. Шуңа күрә менә шундый җырлар кирәк. Без бүген көндә тырышабыз, менә беренче тапкыр уздырдык инде бер фестиваль. Бездә хәвәскәр, без теге профессионал композиторларга бәйләнә сүз килми, теге укыган, менә без хәвәскәр авылларда ул анда механизатор булып эшли, ул анда кем булып эшли, но җырлар яза, андый эшләр бик күп, яларның бик күп матур җырлары бар. Менә шундый җыр язучыларны күтәреп булмасмы дип иштырган идек бер фестиваль. Менә апрель айында без аны уздырдык инде беренчесен. Тагын иштырабыз, Алла бирсә. Менә шунда чакырасым килә бөтен җыр язучыларны. Мине интернетта табырга була. Языгыз миңа. Мин сезгә аңлатам, ничек, кайдан, ничек катнашырга була. Но без анда профессионал композитор алмыйбыз. Без анда танылган композиторларны алмыйбыз. Без анда чакырабыз менә бу авылларда, ниләрдә үскән
кешеләрне үрнәк итеп Илһам Марданов дигән Әгерҗе районыннан, ул кичкенә генә бер авылда яши, но шундый җыр язды. Менә безнең танылган композитор Фарид Гатабуллин әйтте, без беренче урын бирсәк иде ди, мин бу җырга беренче урын бирер идем диде. Шундан соң ул кеше мин аңар әйттем аны турына, үсеп китте. Җырлар тагын да җырлар җибәрә башлады. Менә шундый кешеләргә булышырга кирәк. Алар арасында баралар, теге җыр язучылар. И без менә шул җырлар белән шундый җырлар булса, халыкка керә торган, безнең сәнгатьне күтәрергә була бик күпкә. Ягъни потенциалы зур. Потенциал ие. Менә шулай булса, менә без шуны белән күтәрә алабыз. Аннары тагын нәрсә? Җыр бит җырдан гына тормый, киедән генә тормый, аранжировщиклар. Менә безнең күп аранжировщикларга булышырга иде. Менә шул ук Министерство культуры безнең ниме? Менә аларга әзгенә шул якка күзләрен салсалар иде. Безнең алар мискеннәр утыралар монда. Язалар аранжировкалар, бик шәп аранжировкалар. Сез беләсез, Мәскәүдә ничә аранжировщик татар малай утыра хәзер? Бармак белән саный башласаң, бер 30лап, 40лап малай утыра. Алар утыралар, теге Виктор кемәле бар, Дробышта утыралар. Шул ук теге Веруки Верхта утыралар. Ренат Ибрагимовта утыралар. Менә монда эш таба алмадылар, анда рәхәтләнеп, акча эшләп утыралар, рәхәтләнеп эшлиләр. Безнең менә аларга булышырга иде ничектер, күпме өлеш кертеп, аларны җыеп, аларны сөйләп, чыраштырып Мәскәүдәге аранжировщиклар белән. Чөнки килде Америкадан бер малай, аның абыйсы безнең Уникста баскетбол уйнады. И ул монда үзенә бер студия ачты. Абыйсы уйнаганда, ул бер 5 ел утырды монда Казанда, теге Америка булган кешеләргә аранжировка ясатып. Безнең малайлар барып карадылар аны аппаратурасын. Анда безнең акча белән кимендә бер 3-4 миллионлык әйбер иде. Бездә кайдан ди акча бар? Аннары әйтәләр, вот сезнең Америкага караганда теге артта калабыз без, чөнки безнең без нәрсә? Компьютер, клавиши, все, бетте. Анда бит әле тагын бер күп инструментлар килер, ниләр кирәк? Менә шуның белән безнең мәдәният министрлыгы булышса иде, аларга ул якларга. Фольклорга булышалар, теге клубларга булышалар. Но бар бит тагын алар гына түгел, алар бит менә шул ук аранжировщиклар. Без сәнгатьне күтәрәбез килсә, бик күп белеш, 50% тора аранжировкадан. Нинди аранжировка ясыйлар. Шул ук тагын Элвингери дип әйтәм инде. Шул ук Лейна дип әйтәм. Аларның бит аранжировкалары бик. Алар аны кайда ясаталар? Кем кайда? Мин белмим аны кайда ясаганнар. Мин әйтәсем килми. Но теге Казанда ясаталардыр инде, Уфада ясаталардыр инде. Но әйтәм бит менә бездә бар шундый аранжировщиклар. Алар түлиләрдер инде яхшы итеп ул аранжировщикларга. Син ясагына дип. Но бүгенге көндә бит аранжировщиклар 1000, 2000, 3000, 5000 аранжировка өчен. Ул аранжировка өчен ясарга кирәк бер атна. Айга 4 не ясасаң 5000, 20000, 20000 торырга кирәк. Аларның гаиләләре бар. Аларны ашатырга, чәтергә кирәк. Ярар синең тагын эшең булса, икенче эшең булса, бу сиңа тик как дополнительный доход дип. Шулай гына булса иде. Но анда да юк бит. Шуңа күрә менә мәдәният министрлыгы тагын бер тап әйтәм, булышталар иде аларга. Менә бу аранжировщиклар. Нинди булышы турында сүз бара? Монда бит инде мәсәлән җырчы килә аранжировкага заказ бирә икән. Җырчылар әйтәләрдер инде, минем менә акчам шушының кадәр генә, менә 5000 максимум мин түли алам дип. Һәм нәтиҗәсендә шунда 5000 ясыйлар. Аранжировканы 5000 ясыйлар. Бу яхшы аранжировка буламы? Менә безнең уровеньга, бүгенге уровеньга ясыйлар. Но безгә бит без бит үсәсебез килә. Үсәсебез килә, җырчылар түләргә ризамы күбрәк? Яхшы аранжировкасы булса түлиләр. Бүгенге көндә 20000 хәтле түләгән бар кешеләр. Аранжировкага, яхшы аранжировка дип менә яхшы аранжировщикларга баралар бездә. Түлиләр аларга. Но алар бит бармактан санарга, бар әйтәм бит күп аранжировщиклар утыралар.
Бөтен Ишкарлада 5 аранжировщик бар. Бөтен Ишкарлада. Казанда бер Бамын урамында гына 5 кеше утыра. Бездә бик күп аранжировщиклар. Ну, аларны җыеп, аларга күрсәтеп, алар күпмедер нәрсәне белмиләр, алар яшьләр, аларны җыеп, менә бу өлкәнрәкләрне аларын чакырып, бу яшьләргә өйрәтсеннәр иде, күрсәтсеннәр иде, теге семинар кебек булсын иде. Аннары аппаратура белән, теге кредит бирипме, нәрсә бирипме аларга, чтобы алар аппаратура нисеннәр иде, теге булышсыннар сатып алырга. Или бер студия иштырсыннар иде. Менә ничектер бер булышырга, ну бит беркем дә булышмый, алар бит үзе ара гына әйләнәләр. Шул ук җырчылар да аларны әрлиләр, начар җырлыйсыз, тилән-фәлән, чыга алмыйсыз, ит алмыйсыз. Ә булышкан кеше юк бит аларга. Менә бер карасаң, ни мәдәният министры ягыннан, ни кайдан булышкан кешеләр, аларны әрлиләр генә. Ә булышырга әйдә менә сезне җыябыз, әйдә менә хәл чакырабыз Мингул абыйны, әйдә чакырабыз Венера Ганиеваны, алар сезне әзгенә вокал буенча, чөнки алар арасында күбесе укымаган вокалга бар. Менә әйдәгез сезне җыябыз, күрсәтәбез, әзгенә тавышыгызны килештерәбез. Шундыйрак булышсалар бит, но беркем дә булышмый. Әрләргә битсәрлиләр. Ә булышырга якында килмиләр. Менә үзгәреш җире проекты булды, мәсәлән, анда ярдәм иттеләр дияргә була. Алар белән эшләделәр, җырчылар белән. Анда күпме җырчы җырлады. Беренчедән, икенчедән, елдан елга практически бөрек җырчылар чыгалар. Шулай бит. Алмаштырып куялар да, бер 100%-тан 30% алмаштыралар да. Шул ук җырчылар яңадан чыгалар. Икенче елга тагын алмаштыралар да, бер 20% тагын шул ук җырчылар чыгалар. Шулай бит. Шулай. Һәм алар нигездә бик профессиональ җырчылар. Алар профессиональ, алар консерватория бетергән, алар не бетергән. Но бездә бит алар гына түгел, бездә бит бар училище бетергән җырчылар. Бездә бүгенге көндә 6-7 училище әзерли җырчыларны. Менә шуларны җыеп, аларны зур сәхнәгә чыгарырга, булышырга. Теге зур сәхнәгә түгел, менә просто әйтәм бит, бер семинар кебек. Ул аларның дәрәҗәсен күтәрер һәм гомумән дәрәҗәсе күтәрелер. Аңар бер сертификат та кирәкми, биргә берсе кирәкми. Просто менә аларны бер җыеп, күпме булалар? 100 кеше, 200 кеше буламы? Аларны җыеп, даже бер 2000 акча җыйсаң да була алардан. Теге күпмедер ниен чыгару, чыгымнарын чыгару өчен. Ну, аларга әйтәм бит, Мингул абыйны җыеп, Венера Ганиева, тагын менә бездә бик яхшы педагоглар бар вокал буенча. Аларны җыеп, алар белән бер эшләсәләр бит. Ну, юк бит. Әрләргә әйтәм бит, әрләргә, пожалуйста. Ансы беренче чираттан, син начар җырлыйсың. Булышырга кем булыша? Булышырга кирәк дип саныйм мин. Тагын шундый сорау, менә бер мәсьәлә бар бит инде, аны сезнең белән сөйләшмәш мөмкин түгел. Ул да булса авторлык хукуклары. Ришат Төхвәтуллин белән Рифат Фаттахов арасында конфликтны, Гүзәл Уразов белән Элвин Грей арасында конфликт булды. Күзәтәсездер сез. Шулаймы? Авторлык хукуклары белән бәйле. Менә бүгенге көндә шушындый мәсьәләләр тумасын өчен нәрсә эшләргә кирәк? Законда бар кебек, эшли дә кебек, тик һаман килеп чыга менә шушындый мәсьәләләр. Нәрсә белән бәйле? Ну, Элвин Грей белән Гүзәл Уразов арасында мин әйтә алмыйм бер сүздә. Чөнки мин белмим, кем ул җырны алып килде, кем ул җырны күрсәтте, кем әйдә җырлыйбыз дип әйтте. Монда урысча әйткәндә право первого голоса булырга тиеш. Теге менә әйтик, Элвин Грей китереп әйтсә иде, Гүзәл, әйдә җырлыйбыз әле менә, син миңа кирәк. Син миңа булыш әле дибиме? Мин уйлыйм, ул вакытта Элвин Грей аның күбрәк дип хокуклары. Гүзәл чакырса иде моны, Гүзәлдә була. Мин белмим аларның арасын. Менә Ришат Төхвәтуллин белән Рифат Фаттахов турында аны әйтәсем килә. Күпме көч Рифат кертте Ришатка, аны үстерү өчен. Бездә бит җырчылар шулай дип уйлыйлар. Мин сине ашатам диләр. Теге әзгенә үсәләр дә, мин сине ашатам диләр. Берсе дә белми, менә күпме көч кертте Рифат шул малайны үстерү өчен. Күпме акча түкте ул аңар шуны үстерү өчен.
И алар ахырында менә шулай итеп китәләр, име? Рифатны бик начар нидә күрсәтеп. Минем дә үзем шундый хәлләр булды. Миңа да әйткән кешеләр булдылар. Мин сине ашаттым дип. Но алар бит теге беренче адымнар ясаганда, алар бит киләләр бер күлмәк белән, бер чалбар белән, бер пар ботинка белән киләләр. Ә киткәндә иномарка утырып китәләр. Менә антурында берсе дә уйламыйлар. Алар уйлыйлар, мин сине ашатам. Менә монда инде син миннән күп акча аласың. Ну, извини меня. Сиңа акча түгелгән, сиңа акча кертелгән. Син ул акчаны кире кайтарып бирергә тиеш. И монда инде Рифат аны белән эшләгәндә, бөтен җирдә Ришат Тухватуллин, бүгенге көндә Тухватуллинның әкрен генә төшә башлады дип уйлыйм мин. Уже теге халык уже икенче төрле уйлый. Ул хәзер үз акчасына реклама уздырадыр инде, үз акчасын кертәдер инде. Менә хәзер белсен, күп акча китә, күпме кием алырга кирәк, нинди кием алырга кирәк. Режиссер, җырчылар, баянистлар, музыкантлар, менә шулар турында. Ан турында бит ул ilk вакытында бер дә уйламады. Ан турында уйлайды Рифат Зарипов, Паттаков. Рифат бит инде ул күпме кычкыртты күп җырчыларга. Филус Кагиров ниләр аларны үстерде. Алар бик начар киттеләр дип уйлыйм. Ну просто кешеләрчә түгел дип уйлыйм саныйм. Мин шулай уйлыйм. Җәдәт абый, үзегезнең кемгә дә булса, менә сез үстергән кешеләргә үпкәгез калмадымы? Юк. Мин әйтәм бит, менә җырчылар белән мин аларны күпмедер үстерәм. Күпмедер. Менә шул ук Ландыш, мин аны күрдем, алып килдем Барыска. Фәрит Таишевка бирдем. Алар шуннан үсеп китте. Ул мине күреп, миңа рәхмәт әйтсә, мин шуңар бик риза. Рәхмәт әйтәләрме соң? Әйткәне әйтә, әйтмәгәне әйтми. Но күбесе әйтә рәхмәт. Чөнки бүгенге көндә теге югалып калган кеше түгел, Аллага шөкер. Менә сез бераз гына үстерәм дә, димәк сез акчагызны кертәсез, үстерәсез, бераз керем аласыз, һәм аларны чыгарып җибәрәсез дигән сүз бит инде. Алар алга таба тагын да популяррак җырчыга әйләнә. Сезнең үзегезгә менә бу кыен түгелме? Алар да бит әле, алар белән алга таба тагын да күбрәк акча эшләргә булыр иде, мәсәлән. Алга таба да үстерсәгез. Алар үзләре китәләрме, үзегез чыгарып җибәрәсезме аларны? Ничек менә бу? Ничек килеп чыга ул? Теге ничек әйтергә инде, менә мин акча эшләр, мин теге Совет чорында үскән бала, шуңа күрә теге акча эшләргә дип андый менә күпме бар, мин шуңа риза. 10,000 булса мин риза, 100,000 булса мин шуңа риза. Теге миндән соң килгән яшьләр, алар инде икенче яшьләр. Алар икенче төрле эшлиләр. Мин шул ук Алсу Абелханы кулдан алып, конкурстан конкурска җыртып, дигәндә барабыз, монда концерт белән барабыз, күрсәтеп, мин аларны үстергәндә һәрвакыт без авыллар буенча йөри идек. Авыллар буенча концертлар куеп йөрибез. Чөнки җырчылар күбесе белмиләр ничек үзләрен тотарга сәхнәдә. Менә алар киләләр, җырлыйлар. Ну, сәхнәдә тоту белмиләр, ничек тотарга. Менә мин аларны авылларга җыртып, менә кайда ул, менә 1 метр менә монда әби утыра, монда бала утыра 1 метр име. Аңар ул сине күрә, син җырлаганда. 1000 тапкыр авыррак син теге нидә җырлаганга. Уникстамы, пирамидда җырлыйсыңмы? Чөнки син анда халыкны күрмисең. Анда караңгыга җырлыйсың, күбрәк чакта. Караңгы, син күрмисең аны, аларны. Син аларга где-то в пустоту урысча әйткәндә. Монда сине күрәләр, син монда халыкны алда алмыйсың. Алар бөтен син теге дөрес булмаган ни алып күреп торалар. Менә шунда ирәнәләр җырларга, җырчылар. Мин шулай җиттем аларны. Менә концерт, акча, ул бит үзе бик әлләкай кирип китәргә кирәк. Мен дә керәсем килмәде, дөрес әйткәндә. Миңа шул җитә иде.
Булар киттеләр, мин икенчене табам, булар киттеләр, тагын табам, киттеләр, тагын табам. Шулай мин беркемгә дә отказ кылмадым, мин беркемгә дә әйтмәдем, син теге җырчы түгел, син килмә. Киләсеңме, килдеңме? Әйдә җырлыйсың. Әйдә яздырып карыйбыз. Җырлар җәләмәдем. Миңа әйтәләр, ничек син шундый, минем бүген көндә бер 500 җырым бар. Ничек син шулай җыр? Мен әйтәм, ну яшьләр киләләр бит, мин аларга җырлап күрсәтәм дә җырлар. Алар аны яздырабыз. Аларны җырлыйлар. Бүген көндә бер 300 җырны радиода барды дип уйлыйм. Юк та куялар, әйләндерәләр. Мин шуңа шатланам. Мин бер җырчы артыннан җырмәдем теге син, уй, әдә минем җырны җырла дип. Но үссәләр, мин алар өчен бик шатланам. Үсә алмасалар, кеше булсалар, шуңар да шатланам. Чөнки бүген көндә менә шул Руфина Гилязова Хамайда җырлаган. Ул балалар бакчасында эшли. Тагын кемнәр бар? Кем кайда эшли? Кем кайда урнашып беткәннәр? Кем госансамбльдә җырлый? Кем кайда җырлый? Ну алар бар, алар миңа рәхмәт әйтәләр. Акча эшләп үзләре эшләсеннәр дальше. Диге уже зур сахнәгә, ни сахнәгә менергә кирәк. Аннары тагын нәрсә, бик менеп, әйтәм бит, мин урыс мәктәбе бетергән кеше. Тел җитмәйде ул вакытта. Менә теннең байлыгы кешегә белән сөйләшеп нитеп, шуңа күрә барасың, сөйләшә башлыйсың. Кайсы бер әйбер аңламыйсың, нитмисең, авыр. Әйтәм, бүтән бармыйм дип бармыйсың. Шундый чакларда булды. Диге Актанышка бардым, сөйләшә башлады татарча, мине иретә башладылар. Мин шуннан соң барганым юк шул якка. Шуңа күрә үстеләрме? Мин аңар бик шат. Урнаштылармы бу тормышта? Бик шат. Гаиләсе бармы? Торырга урыны бармы? Менә минем хәзер тиздән ала бирсә юбилей концертлары була. Мин аларны чакырам. Ну, кемдер килә алмый. Но алар килә алмаган кешеләрнең күбесенең дөрестән дә причиналары бар. Менә Казан җегетләре, аларның уже гастрольләре сөйләшелгән, Алсу Фазлыева уже гастрольләре сөйләшелгән. Диге уже гастрольне миңа киләм ди, гастрольне ташлап булмый. Анда халык көтә аларны. Ну, килмәгән кешеләр бар. Менә мин чакырам, вай, мин белмим, фәлән дип генә. Ну, чакырган кешедән 85% киләбез диләр. Сезне чакырам. Рәхмәт Җават абый. Әңгәмәгез өчен дә рәхмәт, фикерләрегез өчен һәм ихлас булуыгыз өчен дә бик зур рәхмәт. Рәхмәт, сау булыгыз. Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.